Һәм кайберләре әйтә, бу шуның өчен эшләнде, һәрбер юлда, төрле юлларда Аллаһның исеме зурласын дип, чөнки без намазга барганда, кайтканда шушы зикребезне әйтеп Аллаһны уллап кайтырга тиешбез. Барганда да, кайтканда да. Инде хәерле кычкырып әйтсәк, бүген инде бу әле кирмәгән икән, без инде аны эчтән әйтсәк тә була инде. Элек без беләбез, безнең бабаларыбыз һәрберсе шушы гаеткә урам башында җыйналып, һәм урамда кычкырып, шушы тәкбир итеп кайтканнар. Һәм менә кемнәр хаҗда булды белә, шушы бергә тәкбир әйтү, зикр әйтү, ул иманны ныгыта, ул күңелдә шундый яхшы хисләрне күтәрә, бердәмлек барлыкка килә, һәм иман ныгый, тақвалык арта. Аның нәтиҗәсе безнең өчен бик хәерле. Иншалла, бәлкем киләчәктә без яңадан шушы бабаларыбыздан килгән гадәтләрне торгызырбыз. Гаеткә ихлас күңелдән, җәмәгать белән бер шулай зикрләр кылып килербез, иншалла. Дүртенчеләре әйтте, бу гамәлне кылып мөселманнар munafiqlarning ачуын чыгара, ягъни кафирләрнең ачуын чыгара, чөнки алар исламның бөеклеген күрә, исламның өстенлеген күрә, һәм шул сәбәпле аларның ачуы чыга диде. Бишенчеләре әйтте, шушы төрле юлдан кайту сәбәпле кыямат көнне шушы без үткән җирләр безнең гамәл гыйбадәтебезгә, зикрләребезгә шаһид булачаклар, һәм шушының белән безгә хәерле диделәр. Һәм бу турыда бик күп башка фикерләр дә бар. Яхшы нәрсә генә булса да, без инде мөмкин хәтле шушы сөннәтләрне торгызырга тиешбез. Шулай ук хәерле гает көнне ирләргә өйдән чыкканда иң яхшы киемнәрен кию. Хатын-кызлар исә өйдән чыкканда киресенчә аларга ниндидер ташланып тора торган, аерып тора торган киемнәрне, ниндидер истемайлар сөртү аларга киресенчә тыелган, һәм инде бигрәк тә әгәр дә тиешле дәрәҗәдә киенеп бетмәгән. Без инде бу турыда да кайбер фикерләрне карап киттек. Без моңа игътибарлы булырга тиешбез. Үзебез гыйбадәткә барганда, ләкин тиешенчә киенмәсәк, белергә тиешбез. Бер чәч чыгып тора икән хатын-кызның, димәк ул гәүрәте күренеп тора. Ул шишенеп чыктыны, яки тәненең бер җире анда бүген игътибарсызлыклар күренә, күкрәктән дә капланып бетми, яки итәкләр тиешле дәрәҗә төшмәгән. Аллаһ каршында разница юк дидек. Син шишенеп чыктыңны, яки гәүрәтен әчелдең, барбер гәүрәте әчелгән була. Шуңа күрә хатын-кызның чәче дә гәүрәт. Белергә тиешбез. Хатын-кызның гәүрәте күрендийсә, аның янында фәрештә юк. Фәрештәләр гәүрәт әчелгән хатын-кыз янында булмый. Алар бу нәрсәләрне чәч бөртегендә гәүрәткә саный. Аллаһ Тәала гәүрәткә саный. Шуңа күрә алар мондый хатын-кызлар янына килмиләр. Ә инде бу нәрсә була? Син үзен гыйбадәткә чыктың, зикергә чыктың, Аллаһның ризасызлыгы астында йөрисең. Монда инде бик зур файда булмаска да мөмкин. Һәм фәрештәләрдән мәхрүм булгач безне саклап бирүче нәрсә була инде? Ягъни шайтаннар килә, ниндидер начар вәсвәсәләр керә, әлбәттә шушы сәфәрдә начар уйлар килергә мөмкин. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, монда киресенчә ирләр матур яңа киемнәр киергә тиешләр, хатын-кызлар киресенчә истемайда сөртмәскә сакланырга тиеш. Ирләр инде истемайлар сөртеп шушы сәфәргә, мәчеткә булган сәфәргә чыгалар. Монда да безнең бабаларыбызда, әби бабаларыбызда элек-электән инде гореф-гадәткә кирип китте. Шушы исламның шушы хөкеменә нигезләнеп, бәйрәм көннәренә ниндидер бүләкләр алалар. Шушы ирләргә, анда балаларга бигрәк тә бүләкләр алып, шушы көнне зурлыйлар, шушы сөннәтне торгызалар. Әлбәттә, без гает көнне бүген инде күренеп тора, менә шушы кайбер җирләрдә бүләкләр алу бар. Шулай итеп без мөселманнарны, ирләребезне, балаларыбызны сөендерәбез, шушы көнне зурлыйбыз. Һәм инде әлбәттә шушы намазга килгәндә безнең күңел халәте бөтенләй икенче булырга тиеш. Без түбәнчелек белән Аллаһ каршына барганны аңлап, аннан ниндидер курку хисе булып, Аллаһны ихластан зикр итеп, аңа төрле ихластан булган дугаларыбызны кылып, Аллаһ Тәала рәхмәтен өмет итеп һәм аның җәзасыннан курку хисләре кичереп, шундый түбәнчелекле күңелебездә халәттә без Аллаһ каршына барырга тиешбез. Һәм әлбәттә шуның хәтле кешеләр җыйналганын күреп, һәм бөтенесе намазга барганны күреп, кеше әлбәттә кыямат көне булачагын, кыямат көнне үзенең җавап тотасын, бу дөнья вакытлыча, үлем белән бу дөнья бетә һәм Аллаһ каршына барасын, кыямат көнне дә шулай җыйналып басып торасын искә төшерергә тиеш. Һәм үзебезнең гамәлләребезгә хисап булачагын уйларга тиешбез. Һәм әлбәттә шушы гаит намазына без күрәбез, шушы игътибарлы булсак, төрле кешеләр килә, кемдер өстенрәк, кемдер түбәнрәк. Һәм без не бу искә төшерергә тиеш, кыямат көнне бу аерымлыклар тагын да күбрәк булачак. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтте: "Син кара ди, кайсы бирләрен без икенчеләреннән өстен кылдык.
Ләкин кыямәт көнне кайбер кешеләр берсе өстеннән икенчесе тагын да зуррак дәрәҗәдә булачак диде. Һәм намаз укыганда әлбәттә һәм гомумән без тормышыбызда шундый хис булырга тиеш. Рамазан аенда моның сәбәпләре тагын да күбрәк. Без инде Аллаһка якынайган булабыз. Без бик зур Аллаһка шөкердә булырга тиеш. Чөнки ул безгә иман бирде, иман байлыгы бирде һәм Рамазан аен каршы алырга мөмкинлек бирде һәм да шушы айны уразалар тотарга, намазлар укырга, Коръан укырга, садакалар таратырга юлларын ачты. Һәм әлбәттә без шушының өчен Аллаһ Тәгаләгә зур рәхмәтле булырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә Коръанда әйтә, әйтте син шушы бәндәләргә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә. Бу Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте һәм шәфкате, һәм алар моңа шатлансыннар, мәгәр аларның бу дөнья артыннан куып дөнья малы җыюларына караганда бу хәерлерәк диде. Гаит намазы башка вакыттагы намазлардан инде әзрәк аерылып тора. Бу намаз алдыннан без әлбәттә азаннар да әйтмибез, каматлар да әйтмибез. Ибн Аббастан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаит намазын укыды, ул вакытта азан да әйтелмәде намазга һәм шушы камат та төшерелмәде диде. Һәм әлбәттә без аның монда тәртибен карамыйбыз, чөнки мәчетләргә килгәч аның тәртипләрен аңлаталар. Шушы имамнар гаиткә кагылышлы мәгълүматны бирәләр, біз шунда катнашып, алар әйткәнне төгәл үтәргә тиешбез. Һәм бу намаз инде безнең мәсәлән иртәнге 2 рәкъатлы намаздан тәкбир белән аерылып тора инде. Анда өстәмә тәкбирләр генә әйтелә. Һәм инде ниндидер сәбәпләр белән мин әле намаз укый белмим дип бу намазны калдырмаска кирәк. Чөнки имамга уйдыммы син, шушы тәкбирләрне имам кычкырып әйткәндә кабатладың, калган өлешендә син шушы тик кенә басып торасың сафта, синең өстән намаз шушы бурычы төшеп тора, син бәйрәмдә катнашкан буласың. Әлбәттә инде мондый гаит намазлары вакытында мәчеттә вагазлар сөйләнә, аның тәртипләре бар, ниндидер тәкбирләр әйтәбез, Аллаһка мактаулар, улуклаулар әйтәбез, шушы хутбәләр укыйбыз, монсы инде имамнар башкара, без шунда тыңлап, шушы гыйбадәтләрдә катнашабыз. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә риваятлардан күренгәнчә гаит намазы көнне шулай кыла торган булган. Килеп мәчет намазы укыганнан соң кешеләргә борылып төрле вагазларын әйтә торган булган, киңәшләрен әйтә торган булган. Һәм риваятлардан күренгәнчә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаит намазына килгәч, аның алдыннан да ахырдан да ниндидер нәфил намазлары башка укымаган. Әбу Саид аль-Худридан риваят ителә, ул әйтә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм гаит намазына хәтле дә укымады. Bir нәрсәдә кайчан гаит намазыннан өенә кайтты, 2 рәкъат намаз укыйдыр дигән. Ләкин иманлы кешеләр үлгәнгә хәтле шушы гамәл гыйбадәтләрен туктатмыйлар. Бигрәк тә шушы Рамазан аенда алган иман байлыкларын, өстәмә гыйбадәтләрне без инде ураза беткәч тә туктатырга тиеш түгел, мөмкин икән дәвам итәргә тиешбез. Чөнки Аллаһ Тәгалә Коръанда әйтте, үзеңне Раббыңа гыйбадәт кыл, үлем килгәнгә хәтле диде. Ягъни Аллаһ Тәгалә үлем килгәнчегә хәтле Раббыңа, Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәттә бул диде. Икенче бер җирдә Аллаһ Тәгалә кисәтә, эй сез иман китергәннәр, Аллаһтан тиешле курку белән куркыгыз һәм үлегез фақат мөселман хәлегездә генә ди. Мөселман кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә кисәтә, без инде игътибарсыз, кайбер вакытта кимчелекләрбез дә бар. Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, эй сез иман китергәннәр, куркыгыз, тиешле курку белән Аллаһ Тәгаләдән һәм фақат мөселман хәлендә генә үлегез, башкача үлә күрмәгез. Шуңа омтылыгыз, шушы мөселман булырга. Инде монда Аллаһ Тәгалә әйтте, Аллаһтан куркыгыз тиешле дәрәҗә белән. Кайбер кеше әйтә, мин Аллаһтан куркам, Аллаһ минем күңелемдә, минем күңелем чиста, иман минем күңелемдә ди. Син үзеңнән шушы иман дип саныйсыңдыр бәлкем, ләкин Аллаһ Тәгалә синең иманлы итеп кабул итми. Чөнки Аллаһ Тәгалә тиешле дәрәҗәдә куркыгыз дигәндә, курку безнең күңелебездә Аллаһтан булган курку безне гамәл гыйбадәткә китерергә тиеш. Димәк, син гамәл гыйбадәттә түгелме, синең Аллаһ разый була торган дәрәҗәдә күңелендә курку да юк. Бу буш сүз генә. Тынычландыру өчен үзеңнең гыйбадәтсезлегенне, мәгънәсезлегенне, шу тормышыннан үзеңә бер тынычлык табу өчен әйтә, минем күңелемдә шул җитте. Мин ихластан, мин яхшы күңелле, Аллаһ минем күңелемдә ди. Аллаһ Тәгалә кабул итми мондыйны. Шуңа күрә тиешле курку Аллаһтан ул гыйбадәт белән. Иң беренче намазларны укып, уразаларны тотып, харамнардан сакланып һәм мөмкин хәтле башка ирекле булган изге гамәлләрне кылып. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, кешеләрнең гамәле фақат үлем белән генә туктала. Үлемгә хәтле без гамәл гыйбадәттә була алабыз. Ниндидер гамәлләр, изгелекләр кылабыз, фақат үлем генә безнең гамәлләребезне туктата. Әлбәттә, Рамазан үтте дип, башка вакытта ураза тотарга ярамый дигән сүз түгел.
Без башка вакытта да 11 айда да бик саваплы көннәре бар. Айрым ураза тоткан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям, монсы инде ирекле эш, мөмкинлектән чыгып, әлбәттә без Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва салламга ияргә теләсәк, аның шәфагатенә ияргә теләсәк, без бу уразаларында торгызырга тиешбез. Монсын инде бәлкем иншалла киләчәктә шушы тагын карап китербез. Киләсе чырашуларда нинди уразалар бар, нәфил уразалары ирекле. Инде бу гаеткә кагылышлы ураза турында әйтәсем килә. Нәфил уразасы Абу Аюб Аль-Ансари риваят ителә. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: Кем Рамазан айында ураза тотты, аннан соң Шәввал айында тагын 6 көн тотты, ул кеше гомер буе шушы ураза тоткан кебек була диде. Ягъни мөселман кардәшләрем, ярар өстән ураза төште. Нинди зур хәбәр монда. 6 көн тагын Шәввал айында син аны Рамазаннан соң беренче 6 көн таласың. Бәлкем мөмкин икән инде шушы Шәввал айында дигән 6 көн ураза тотасың икән. Димәк, Аллаһ Тәала сине ел буе гел ураза хәлендә кебек әҗер савап яза сиңа. Сине ураза тоткан гыйбадәте сиңа яза. Әлбәттә инде шушындый нигъмәттән файдаланмыйча мөмкин түгел. Әгәр дә без моңа бу хадискә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы хәбәренә игътибар итмәсәк, без инде бик акыллы кешеләрдән булмыйбыз. Шуңа күрә тырышырга тиешбез. Мысында торгызсак, бик әйбәт була. Шулай ук тәравих намазлары шушы айны бетә, ләкин ул башка вакытта намазлар укырга кирәкми дигән сүз түгел, 5 вакыт намазыннан. Башка төрле нәфил намазлары да бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кылган. Айша анабыздан риваят ителә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям төнге намазларын шу хәтле узак укыйдыр дигән. Аның табанындагы тиреләре ярыла иде дигән. Мин әйттем ди бер вакыт, күргән дә инде Аллаһның Расулы шуның хәтле газап чигә, табаннары ярылып, аннан бәлкем каннар бәреп чыккандыр. Ул инде аны жәлләп, аның хәленә кереп әйткән: "Я Аллаһның Расулы, син моны ни өчен кыласың? Аллаһ Тәала сиңа үткән һәм киләсе гөнаһларын да гафу итте бит. Нәрсәгә кирәк сиңа бу? Син бит инде гафу ителгән. Шу хәтле үзеңне газаплыйсың" дип әйткәндә, ул миңа әйтте ди: "Мин Аллаһ кулы булырга тиеш түгелмени" дип әйткән. Ягъни ул аны Аллаһ Тәала рәхмәт йөзеннән, шөкр йөзеннән шушы намазларны укыган, шушы авырлыкларга барган. Чөнки ул аңлаган, Аллаһ Тәала күпме нигъмәт аңа бирде, аны пәйгамбәр итеп сайлады. Аңа шушы мөмкинлекләрне бирде һәм дөрестән дә бездә Аллаһ Тәаланың биргән нигъмәтләрен күрәбез чиксез. Әле без шушы өстә булган фарызларны үтәп булса да, ким дигәндә шушы шөкр кылырга тиеш, харамнардан тыелып, без әле ансында да кимчелекләр кылабыз. Аллаһ Тәала инде безне үзе ярлыкасын. Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Шушы фарыз намазлардан соң иң яхшы намаз булып төнге намаз тора" диде. Бу тәһаҗҗүд намазлары. Төннең соңгы 3нче өлешендә турып укылган 8 рәкать намазын, 2 рәкатьтән 4 намаз укыйсыңмы, шушы төнге намаз булып тора. Монда нинди бәрәкәт бар соң? Абу Хурайрадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте ди: "Һәр төннең 3нче, соңгы 3нче өлеше кергәннән соң безнең бөек мәрхәмәтле Раббыбыз түбән күккә хәтле төшә һәм әйтә: "Барма миңа дуга кылып мөрәҗәгать итүче. Мин аның дугасына җавап бирәм. Бармасың миннән сораган кеше. Мин аңа сораган нәрсәсен бирәм. Барма тәүбә кылучы, гөнаһларын ярлыкауны теләүче. Мин аңа гөнаһларын ярлыкыйм" диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бик бәрәкәтле вакыт төннең 3тән 1. Без инде көндезләрен шундый вакытлар була, дугаларыбызның кылуын, кабул булуын телибез, тәүбәләр кылган булабыз, нәрсәләрендер өмет итәбез, теләкләребез бар. Ләкин Аллаһ Тәала әйтә: "Төнне тор, укы." Аллаһ Тәала бәндәгә якыная һәм Аллаһ Тәала вәгъдә кыла. Көтеп тор Аллаһ Тәала. Кайда? Җир йөзендә бармы? Миңа намаз укып мөрәҗәгать иткән кеше, гыйбадәт кылган кеше бармы? Кабул итәм. Сорый, нәрсә сорый, бирәм ди Аллаһ Тәала. Гөнаһларын ярлыкауны теләсә, ярлыкыйм ди. Аллаһ Тәала көтеп тора, ләкин инде без, мөселман кардәшләрем, шушы иманыбызда җитешсезлекләр булу сәбәпле ниндидер нәрсәдер җитеп бетми, без инде шушы вакытларыбызны йоклап, шундый бәрәкәтле вакытларыбызны үткәрәбез. Турып, шушы төнне, шушы вакытка будильник куеп, турып, шушы тәһарәт алып, 8 рәкать, 2 рәкатьтән 4 намаз укып, ниндидер дугалар кылырга бер ярты сәгать вакыт җитә инде. Яңадан ятып йокларга була. Инде Аллаһ Тәала безләргә киләчәктә иманыбызны куәтләп, шушындый бәрәкәтле намазларын да укырга тормышыбызда насыйп әйләсен, мөмкинлекләрен бирсен. Һәм әлбәттә без шушы 5 вакыт намазыбызның сөннәт намазларына игътибарлы булырга тиешбез. Бу инде 12 рәкать барсын бергә җисәк,
Иртәнге намаз, анда өйлә намазында сөннәтләр бар, шуларны җыйсак 12 рәкъатлы намаз, без моңа бик тә игътибарлы булырга тиешбез. Кайбер кешеләр әйтә, бу сөннәт кенә, фарызны үтәсәм булды, өстән төшә, сөннәт кенә дип мондый намазларга игътибарсызлык кылган кешеләр дә бар. Син сөннәтне торгызмыйсың икән, сөннәтне торгызырга омтылмыйсың икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә буйсынмыйсың, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең шәфәгатенә омтылмыйсың. Бу бер кайчан да безгә яхшылыкка китерми. Әгәр дә син башта сөннәтләрне калдыра башлыйсың, аннан соң фарыз намазларны калдыра башлыйсың, аннан соң кушып укый башлыйсың, һәм бөтенләй намазларны ташларга да була. Чөнки без менә шайтан шулай итеп безне әкренләп аздыра. Сразу 5 вакыт намазын укыма дип әйтми, инде баскансың икән, ул көрәшә башлый. Тукта, бу сөннәт кенә, син ашыгасың, укыма ди. Бу сөннәт кенә, сиңа анда гөнаһ язылмый, бу бит ирекле намаз дип. Син әкренләп моңа күнегәсең, һәм инде тора-бара әкренләп шайтан безнең гыйбадәтебездән үз өлешен ала, без бераздан безне диннән чыгарып та җибәрә. Алла сакласын. Хабибадан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди: Кемдә кем көн һәм төн дәвамында 12 рәкъат намазны укыса, 12 рәкъатны торгызса, аңа җәннәттә үй торгызылачак диде. Субханаллах. Карагыз, бу 12 рәкъат, шул барысы бергә сөннәт намазларны, һәр намазның 12 рәкъат килеп чыга инде. Кемдә кем шуны даим укып бара икән, тормышында шуларны калдырмый икән, җәннәттә үй булачак дигән. Монда үй мөһим түгел, җәннәт дигән сүз бар. Җәннәт. Ул җәннәткә керә, шул сәбәпле 12 рәкъат намазны укып, фарыз намаздан соң укып бару сәбәпле менә җәннәткә бер юл. Аллаһ Тәала җәннәтне вәгъдә кыла. Җәннәт сиңа ди бүләге. Һәм шундый сөннәт нәфил намазлары бик күп, мөселман кардәшләрем. Без инде кемдер әйтергә мөмкин үзенә, менә эшләп карасың, менә безнең эшем шундый, вакыт юк дип әйтергә мөмкин. Әлбәттә, бу дөрес түгел. Бу күңел теләмәү. Әгәр дә күңел теләй икән, кеше аңның кәсебенә керешә башлый. Әгәр дә күңел теләми икән, син сәбәбен эзлисең. Бер нәрсәне күңелен яратмый икән, теләмисең икән, сәбәбен эзлисең. Сәбәбен табарга була. Сәбәбен табасың. Син әле укып карамагансың, син уже үзеңә булмый ул дип әйтеп куйгансың. Шуңа күрә кемнең күңелендә шуңа мәхәббәт бар, теләк бар, әлбәттә кәсебенә керешеп, Аллаһ Тәала аңа мөмкинлеген дә чак, ярдәмен дә бирәчәк. Аллаһ Тәала. Безгә Аллаһ Тәала йөз белән юнәлергә кирәк. 5 вакыт намаз турында әйтмибез дә. Бу намаз фарыз. Һәм кемдә кем инде ниндидер эшен, ниндидер дөньяви нәрсәләрне, мин намаз укый алмыйм, минем эшем бар дип куя икән өстен, бу кеше зур ялгышты. Сәбәп итеп куя икән. Чөнки бөтен яшәеше бу дөньяда Аллаһка бәйле. Әгәр дә инде андый каршылык бар икән, эштә таләп итәләр икән, намазын укымыйсың дип, димәк син эшеңне ташларга тиеш. Аллаһның гыйбадәтеннән өстен башка бер нәрсәне дә куярга ярамый. Аңларга кирәк. Синең тормышың барбер Аллаһка бәйле. Син Аллаһ өчен, Аллаһның намазы, Аллаһка буйсыну өчен бу эшеңне ташлыйсың икән, Аллаһ Тәала сиңа хәерлесе белән кайтарып бирәчәк. Бу иманга бәйле. Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, бу нәфил намазларын да торгызырга була. Теләк кенә юк безнең. Эштә дә укырга була. Тиз генә тәһарәтен бар икән, өйлә намазыннан соң да ниндидер буш вакытта 2 рәкъат намаз алып, дуга кылып алырга була. Эшендәге кеше син инде шу гыйбадәттә була, беркем дә моңа каршы булмый. Гайша анабыздан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди: Кемдә кем гел өйлә намазына хәтле 4 рәкъат һәм аннан соң 4 рәкъат намаз укый торган булса, Аллаһ Тәала аны җәһәннәмнән саклаячак диде. Ягъни менә тагын бер Аллаһның нинди зур рәхмәте. Укы, шуны торгыз, бөтенесен дә үтә бетереп булмый. Җәннәткә, Аллаһның газабыннан котылуга юллар бик күп. Менә шуның үзебезгә туры килгән, үти алганын кабул итәргә кирәк. Буларда бит инде авырлык юк. Әгәр дә без тырышсак, укы, менә шушы хадискә таянып, шушы сәбәпле Аллаһны җәһәннәмнән саклыйм дигән, шуның белән сакланам дип, даим берсен торгыз, шушыны сайлап алып, син анда даимчылык кыл. Монда әйтелгән даимчылык кыла, шушында Аллаһ Тәала җәһәннәм утыннан саклый. Безгә нәрсә кирәк тагын, безнең максатыбыз? Аллаһ Тәала җәннәтенә ирешү, җәһәннәмнән сакланып калу. Безнең максатыбыз, яшәешебезнең шул булырга тиеш. Бу дөньяда яшәү нәрсәгәдер ирешү түгел, бу дөньябыз шушы ахиратның кәсеп кылучы нәрсә булырга тиеш. Сәбәпләр, гыйбадәтләрдән, изге гамәлләрдән торырга тиеш. Шул бу дөньяда яшәүбез сәбәпле без Аллаһ Тәаланың рәхмәтенә, җәннәтенә ирешергә тиешбез, тырышырга тиешбез. Бу дөнья безнең максатыбыз түгел. Ибн Умардан риваят ителә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтте ди: Аллаһның рәхмәте булсын шул кешегә, кем икенде намазына хәтле 4 рәкъат намаз укый ди, нәфил намазы. Ягъни
Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дуа кылды. Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһ Тәала аңа михрибанлы, шәфкатьле булсын. Ул кешегә кем шушы 4 рәкать намазны укый. 4 рәкать намазны укыйсан, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям дугасы астына керәсен, Аллаһ Тәаланың рәхмәтенә, гафуына, мәрхәмәт, шәфкатенә ирешәсен. Һәм гыйбадәт кылу кеше, намаз укучы кеше үзенең тырышлыгын, Аллаһны зикр итүне шушы фарыз намазлардан соң да кылырга тиеш. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтә: "Кайчан сез намазны тамам кыласыз, Аллаһ Тәаланы зикр кылыгыз, баскан хәлдә, утырган хәлдә һәм янда яткан хәлдә" диде. Кайчан сез тынычлыкта каласыз, иркенлектә, улахта намаз укыгыз. Дөрестлектә намаз иманлы кешеләргә тиешле вакытында уку аларга фарыз кылынды диде. Ягъни Аллаһ Тәала әйтә: "Намазларыгызны үтәгәч, Аллаһны зикр кылыгыз. Басып кыласыңмы, утырыпмы, барып яттыңмы, арып киттең, анда бит мөһим түгел. Ят диваныңа да Аллаһны зикр кылып ал, тәсбих алып, ашыкмый." Һәм әлбәттә, менә инде шушы зикрне безнең халыкта гыйбадәткә кертеп җибәрделәр. Әлхәмдүлилләh, бик яхшы торгыздылар. Без инде мөмкин хәтле мәчетләребездә, өйләребездә дә укыганда, шушы намазларыбызны укыганнан соң җиналып, Аятул Курси укып, Аятул Курси укуга үзенә хадислар бар, аның бәрәкәте турында шушы намазлардан соң, һәр намаздан соң. Һәм инде бөтенесен шундый бер гыйбадәткә җыйдылар бер вакытта. Аятул Курси укыйбыз, аннан соң 3 тапкыр, анда 33 тапкыр субханалла, әлхәмдүлилләh, Аллаһ акбар дип Аллаһны зикр итәбез. Һәм бу зикр өчен бик зур Аллаһның рәхмәтләре вәгъдә кылынган. Без менә безнең халыкта моны бу гыйбадәт тургызылган. Бу мәҗбүри түгел, мөмкин булганда инде без аны үтибез. Кайбер шушы исламны аңлап бетермәгән, гыйлеме җитмәгән кешеләр моны бидгат дип, бу дөрес түгел дип, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында булмаган дип, моны инкарат итәләр. Әлбәттә, алар зур ялгышу белән ялгышалар. Һәм әлбәттә, мөселман кардәшләрем, шушы Рамазан айларыннан соң без инде шушы Рамазан айларында ничек игътибарлы булдык, үзебезнең гамәл гыйбадәтләребезгә, изге гамәлләр кылырга, шушыны без дәвам итәргә тиешбез. Без Аллаһ разый була торган изгелекләрне мөмкин хәтле кайда эшли алабыз, шуларны эшләргә тиешбез һәм гөнаһлардан үзебезне ерак куярга тиеш. Фақат шулай гына без бу дөньяда да Аллаһ Тәаланың рәхмәтенә, бәрәкәтенә ирешәбез һәм үлгәннән соң да шулай ук Аллаһның рәхмәте безгә булачак, иншалла. Аллаһ Тәала Коръәндә әйтте: "Иманлы ир һәм хатын кайсылары бу дөньяда изге гамәлләр кылдылар, без һичшиксез аларны матур тормыш белән аларны бүләкләячәкбез һәм аларга алар кылган нәрсәдән дә хәерлерәк нәрсә белән кайтарачакбыз" диде. Ягъни Аллаһ Тәала нәрсә диде? Изге гамәл кылган кешеләрне, изгелектә булган кешеләрне без матур тормыш белән бүләкләячәкбез диде. Һәм алар кылганга караганда да күбрәк изгелек белән җавап бирәчәкбез диде. Нинди күркәм, шундый күңелгә рәхәт бирә торган Аллаһ Тәаланың сүзләре, мөселман кардәшләрем. Һәм мөселман кардәшләрем, әгәр дә Рамазаннан соң шушы ураза тоткан кеше, гамәл гыйбадәттә булган кеше күңелендә ниндидер бер рәхәтлек, җиңеллек тойса һәм шушы гыйбадәтләрне, фарыз гыйбадәтләрне кылуда, изгелекләр кылуда ниндидер җиңеллекләр тойса, башта вакытта булмаган, рәхәтләнеп, күңелдә рәхәтлек кисереп, изге гамәлләр кылса һәм дә гөнаһларга шундый бер тискәре күрә алмый торган мөгамәләсе пәйда булса, менә шундый кеше өмет итә ала, аның уразасы кабул булган. Чөнки һәр изге гамәлнең үзенең тәэсире була. Әгәр дә инде ул шулай ук Рамазанга хәтле ничек гөнаһ кылды, шулай ук дәвам итсә, бернинди үзгәреш булмаса һәм ул аның өчен борчылмаса да, күңелендә курку да булмаса, димәк, аның уразасы бушка әчтерү булган, Аллаһ Тәала аны кабул кылмаган. Һәр бер изге гамәл кеше кылган, күңелендә яхшы бер эс калдыра. Һәм көн сайын шушы гамәл гыйбадәттә булу аның күңелен паклый, чистарта. Һәм шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, сахабалар әйткәнебезчә, бер шушы вагызыбызда әйткән идек, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында сахабалары аның уразага хәтле кергәнче 6 ай буе уразага ирешсәк иде, аны тотып чыгалсак иде, уразага килүенә карата дугаларда булганнар. Ураза тотканнан соң, Рамазан ае чыкканнан соң тагын ярты ел буе: "Я Раббым, тоткан уразаларымны кабул кылсаң иде" дип теләгәннәр.
Шуңа күрә, мөселман кардәшләрем, шушы уразаларыбызны тотканнан соң да ихластан өмет итик, Аллаһтан сорыйк, ялбарып, кимчелекләрен гафу итеп, безнең тотканны уразаларыбызны кабуллардан кылсын һәм үзебезгә шушы уразабызны кабул иттеме Аллаһ Тәала, кабул итмәде микән бәя бирергә уйласак, менә үзебезне тикшереп карыйк. Үзгәрдекме без? Рамазаннан ничек чыктык? Иман байлыгы алдыкмы? Туябызмы күңелдә ниндидер рәхәтлекләр? Рамазанга хәтле булганнан үзгәреш сизәбезме? Яхшы якка үзебездә әхлак әдәпләребез яхшырдымы? Гамәл гыйбадәт кыласы килеп торамы? Төнге намазларга торасы килеп торамы? Шушы булса, димәк, өмет итә алабыз. Аллаһ Тәала кабул иткән һәм Рамазан безгә файдасы булган. Шушы Рамазанның вәгъдә кылынган файдаларын алганбыз. Әгәр дә инде бернинди үзгәреш булмаса, гөнаһлардагы да шундый ук мөгамәлә, игътибарсызлык күрсәтсәк, инде Алла сакласын, андый булмый. Димәк, безнең уразабыз буш әчтүрү булган, Аллаһ Тәала аны кабул кылмаган. Без инде, мөселман кардәшләрем, Аллаһтан ихлас күңелдән шушы тырышуларыбызны шушы Рамазан айларында кабул итүен телибез. Һәм дә шушы изгелекләребезне Кыямәт көнне кайчан безгә балаларыбыз, туганнарыбыз, дусларыбыз бер кем ярдәм итмәгәндә дә шушы изге гамәлләребез безнең үлчәүләребезгә файда булып, әҗир савап булып куелып, безгә файда китерсен дип телибез. Инде, мөселман кардәшләрем, һәрберебезгә шушы Рамазаныбыз бәрәкәтле булсын, киләчәктә дә, киләсе елларны да исәнлектә, иминлектә шушы айга ирешеп, бергә-бергә гамәл гыйбадәттә булырга, сөенергә, шушы Рамазанга ирешкәнгә насип әйләсен һәрберебезгә. Һәрберебез бер-беребезгә кардәш икәнне онытмыйк, бер-беребезгә дугалар кылыйк һәм дә авырлыклар килгән мөселманнарга җиңеллекләр теләп, ихластан бер-беребезгә дугада булыйк, бер-беребезгә игътибарлы булыйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.